Ошыла архивлар, ошыла язмышлар. Яңа мөгъҗизага өметләнгән эзләнүчеләрнең ышанычлары шуннан да аклана. Ташлада гомер итүче Маликовлар гаиләсе интернетта капелла турында мәгълүмат күрә һәм шунда ук урнаштырылган фотосурәттән әтиләрен таный. Просто случайно ачтык без компьютерны, и шул компьютерда фотографиялар. Шул компьютерда таптык Рушат абый утра Хисамуддинов, это он командиры иде. Ачтык там дальше группа музыкантов, среди музыкантов әти басып тора гитара белән. Ясно, и барса тонадылар, потому что фотографияларны, послевоенные фотографияларны күрәләр, внуклар күрәләр, Рушат намалаем. Тоже Кораза говорит, а вот наш дедушка. Польша, это в Польше. Это Едлина, да. Да, это неизвестно. Гариф Маликовның улы Габдулла әтисенең исемен мәңгеләштерү белән күптән шөгыльләнсә дә, эзләнүләр, табышлар, үзләре гомер иткән Ташлар район үзәге белән шикләнеп калган. Бик ярата иде музыканы, йырларга ярата иде, бик матур йырлый иде. Минем исемдә, мин әти үлгәндә, мен 13 яшь иде. Белгән кешеләр барысы да исендә тотар, как йырчы, музыкант, хотя ул самоучка. Муса Җәлил белән бергә әсәлектә булган Рушат Хисамуддинов исеме күпләргә таныш. Гариф Маликовка сугыштан соң Рушат Хисамуддинов белән күрешергә насыйп булмый. Әтисе өчен моны улы үти. Кайткан вакытларда ул бик наверное курккан сначала сүләргә. А уже качан известие пришло. 61-62 елны шул вакытта тынды уже сүләргә. И все время әйтә, вот даже мен, если умру, вы все равно узнаете, что я был прав, что про меня будут писать. Чыннан да, шулай булып чыга да. Вакыт үтү белән Гариф Маликов турында китапларда, күп санлы мәкаләләр дә языла. Ә балалары, оныклары, күп санлы туганнары, олысы, кечесе Гариф Маликовның кем икәнен белеп яши. Габдулла Маликовның йорт утарына караганда, тырыш, матурлыкны яратучы, кулыннан эш килә торган милләттәшебез икәненә тагын бер кат инанабыз. Әтисе дә бит 60-нчы елларда бу йортны үзе төзегән. Анда хәзер инде башка кешеләр яшәсә дә, хатирәләр улын әтисе нигезенә еш кайтара. Ташлада Гариф Маликов исемен йөрткән урам да бар. Төбәкне өйрәнүче музейда аның шәхси әйберләрен, истәлек экспонатларын саклый. Добровольцем ушел на фронт. Боевое крещение он получил в районе Вязьмы. 12 октября 1941 года часть, в которой служил Гариф Маликов, оказалась в окружении, и он в бессознательном состоянии попал в плен. Прошел весь ужас концлагерей, состоял в подпольной организации, созданной Мусой Джалилем. После побега с легиона он вместе с боевыми товарищами влился в ряды французских партизан. Гариф Маликов туган якларына 1946 елда кайта. Тыныч тормыш башланганда гына әсәлектә булу үзенекен итә. 5 елдан соң аны 25 елга хөкем итәләр. 1956 ел хөкем карары аны аклый-аклавын, тик сәламәтлеген арттырмый. 1963 елда әсәлектә булган иптәшләре белән очрашуга җыенганда Гариф Маликовның йөрәге тибүдән туктый. Бу хакта ветеранның туганнары яхшы белсә дә, музей хезмәткәренең сөйләвен игътибар белән тыңлады. Хатирәләрен яңартты, истәлеккә фото төште. Бик яхшы кешеләр ие, Гафа апай мәрхүм дә яхшы хатыны инде, Гариф абзыйның. Фарк килгән кешеләр ие. Бик уңганнар ие. Гариф Маликовның хәтер вахтасы район мәктәбендә дә бар. Заманында пионер дружинасы аның исемен йөрткән. У нас он действующий, то есть мы выставляем караул в почетные дни, это накануне 23 февраля, потом 15 марта, в день рождения Гарифа Маликова, и накануне Дня Победы. Шушы ук мәктәптә Маликовлар гаиләсенең кеше буыны укый, бабаларының хәтер вахтасын саклый. Җиңү китерүчеләрнең хәтерен мәңгеләштерү өчен шушы көннәрдә мемориал төзекләндерелде. Яу кырында һәлак булган авылдашларының исемнәре мәрмәр ташка чыгып язылды. Ташлар районыннан Бөек Ватан сугышына 5260 кеше китә. Шуларның яртысы кире әйләнеп кайтмый. Мемориалның уң ягында Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларның исемлеге теркәлгән, ә сул ягында сугыштан соң үлгәннәрнең исеме. 9 май көнне Маликовлар гаиләсе кебек, әлеге мемориалга килүчеләрнең саны күп булыр, хатирәләр яңарыр. Хәзергә Ташлар район үзәге урамнарын исән булган 26 ветеранның портреты бизи. Абакы дөньяга киткән ветераннар рухына берничә ел элек кенә төзелгән мәчеттә дога укылачак. Гариф Маликов 1963 елда Ташла зиратында җирләнде.
дигәне. Маликовлар гаиләсенә күпне белер өчен 70 еллап вакыт кирәк була. Ә туганнары әлеге вакыйга турында барысында Гариф Маликовка дога аша җиткергән кебек булды. Бәлки бу соңгы ачыш булмас, ә журналистлар 70 елдан соң да сугыш ветераннары турында тарихның ак тапларын барларга ярдәм итер. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.